Исәмісі эфирда Татарстан хәбәрләреннән кичке чыгарылышы, студияда мин Фәнис Камал. Бүген бөек рус шагыйрь Александр Пушкинның туына 223 ел һәм рус теле көне Казан үзәгендә тантаналар иртәдән үк башланып китте. Александр Пушкин иҗатын яратучылар аның һәйкәле янына шигърият бәйрәменә җыелды. Президент Рөстәм Миңнеханов, Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев, парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сәфәров шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Соңрак Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында рус теле көненә багышланган зур концерт та узды. Снова приходят поэты, снова читают стихи. Пушкин шигырьләрен укыйлар һәм аның турында сөйлиләр. Бүген Казан үзәгендәге һәйкәл янына аның иҗатын яратучылар җыелды. Алар арасында президент Рөстәм Миңнеханов та бар иде. Ул беренчеләрдән булып шагыйрь һәйкәленә чәчәк салды. Аңа дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев, дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Казан мэры Илсур Метшин һәм барлык җитәкчеләр кушылды. Бу бәйрәм узган гасыр уртасыннан традициягә кергән. 2011 елдан алып ул рус теле көне буларак билгеләп үтелә. В произведениях Пушкина ярко прослеживается красота и величие, душевная простота и мудрость, сострадание и искренность русского народа. Все эти черты мы стараемся сохранить и сегодня. Рөстәм Миңнеханов рус теле һәм мәдәнияте үсешенә зур өлеш кертүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Алар арасында мөгаллимнәр, тел белгечләре, китапханәчеләр бар. Опера һәм балет театры сәхнәсеннән рус әдәбияты классикларының шигырьләре яңгырый. И на гранях их выше темных туч цепи гор стоят. Шагыйрь сыны янында иҗат әһелләре шигърият яратучыларга Пушкин әсәрләрен сөйли. Забуду все свои проклятия и тень измен моих, чужих ли. Бүген Пушкинның шигырьләрен русча гына түгел, ә дөнья халыклары телләрендә укыйлар. Аның иҗаты 216 телгә тәрҗемә ителгән. Татар иҗат әһелләре арасында да аның турында язучылар һәм шигырьләрен татарчага тәрҗемә итүчеләр күп. Ул үзе дә башка мәдәниятләр белән дә бик нык кызыксынган. Коръәнгә нисбәтле язылган шигырьләрен дә без аны беләбез. Шулай бит инде. Шуңа күрә Пушкинны без һәркайсыбыз да үзенеке итеп кабул итә. Аллаһ бөек шәфкать кылып Мөхәммәткә ачты ул Коръән сүрләрен. Без дә үрлек биеклеккә. Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан Пушкинның «Подражание Корану» шигырен татарчага тәрҗемә иткән. Ул бит Коръәнне өйрәнгән, алай гына да түгел, менә шундый катлаулы матур әсәр язган. Ул мин аның кайбер өлешен тәрҗемә итеп сәхнәләрдән укып тамашачыларга җиткердем. Александр Пушкин үз гомерендә бер тапкыр Казанда булган. Ул Пугачев восстаниесе турында материаллар туплау максатыннан Россия шәһәрләре буйлап сәфәргә чыга. Казанда узган 3 көн дәверендә ул татарлар, мөселманнар тормышы, башкалабыз турында соллы гына мәгълүмат туплаган һәм соңрак аларны үз әсәрләрендә чагылдыра. Татар халкы турында әйткән фикерләр бар, башкортлар турында да. Ул аларга шундый теге менә хөрмәт белән карый, ул әйтә, һәркем дөньяда яшәргә тиеш, һәркем, һәр халык тигез ди. Рус телле глобализация ул Пушкиннан башлана һәм шуңа күрә Пушкинсыз татарларның яхшы итеп рус телен белүе күз алдына китереп булмый. Татар шагыйрьләре арасында иң беренче Габдулла Тукай Пушкиннан үрнәк алып иҗат итүен әйтә. 19 гасырдан башлап хәзергә кадәр татар әдәбиятына Пушкинның йогынтысы зур дип белгечләр. Пушкин кебек, Тукай кебек шәхесләр үзләренең зур иҗатлары белән шул милләтнең мәдәниятен дә, сәнгатен дә, гореф-гадәтләрен дә һәм иң беренче чиратта телен дә киләчәккә бара. Казан бүген әнә шулай Пушкин рухында яшәде. Бөек шагыйрьнең туган көне төрле халыкларны берләштереп, аларны уртак шигъри дулкында тибрәтте. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Республикада рус мәдәниятен саклау өчен нинди зур проектлар гамәлгә ашырыла һәм тагын нинди чаралар күздә тотыла. Бу хакта Рөстәм Миңнехановның Рус милли мәдәни берләшмәсе вәкилләре һәм зыялылар белән очрашу вакытында фикер алыштылар. Президент рус халкының мәдәниятен үстерү өчен үз көчен куйган активистларның ел саен артуында билгеләп үтте. Бу исә тагын да күбрәк социаль һәм тарихи мәдәни проектларны тормышка ашыру мөмкинлеге бирә ди ул. Рөстәм Миңнехановка нинди башлангычлар турында бәян итүләре хакында киләсе материалда.
Очрашу Пушкин исемендәге мәдәният үзәгендә узды. Ул 2019 елда ачылган иде. Монда тел, әдәбият, халык традицияләрен өйрәнү, фольклор һәм һөнәрчелек, сәнгать белән шөгыльләнәләр. Президент биредә рус халык уенчыгы конкурсында җиңгән эшләр белән дә танышты. Вас приветствует медведь, он хочет пригласить вас в свой цирк. Конкурс 13-нче тапкыр узган. Шәһәр, аннан республика күләмендә үтә иде. Быел Россия буенча оештырганнар. Народная игрушка – это часть традиционной культуры. Уенчык милли мәдәниятнең бер өлеше булып тора. Балачактан мәдәниятне шулай кабул итәргә өйрәнәсең. Бу эшләнмәләрне төрле милләт вәкилләре ясый. Бу эш берләштерү көченә дә ия. Пушкин үзәгендә генә түгел, рус мәдәниятенә кагылышлы чаралар республика буенча үтә. Быел караван 30-нчы мәртәбә үткәрелде. Аның тарихы турында китап та бастырганнар. Большой проект Пушкин. Яңа гына Пушкин фест проекты төгәлләнде. Анда 12 000 кеше катнашты. 6 000 онлайн караган. Быел Сергей Аксаковка бюст ачылды. Бу быел тормышка ашырылган проектларның кайберләре генә. Әлбәттә тыгыз эш алып барыла. Рус теле буенча комиссия булдыру бу башлангычларга тагын да этәргеч бирәчәк. Ирина Александровская рус теле буенча комиссия булдырган өчен президентка рәхмәтен җиткерде. Гомумән бүген телгә алынган проектларның күбесе республика җитәкчелеге ярдәме белән тормышка ашырыла. Соңгы 2 елда алып барылган кулачлы эшнең нәтиҗәсе Татарстан музейларында рус коллекциясе дигән 2 томлы китап чыгару. Алар милли киемнәр, бизәнү әйберләре, сәнгать эшләнмәләре турында. Часто Коллекцияләрнең барсында һәркем музейга барып карап йөри алмый бит. Әйтик, беренче том сарафаннар турында. Модельер булсынмы, фольклор коллективмы, аны ачып үзенә кирәкле мәгълүматны ала. Икенче томда баш киемнәре турында язылган. Алар бик кыйммәтле булган. Бер авылга бер кокошник булырга мөмкин. Сыер бәясе торган. Аларны бик кадерләп саклаганнар. Басмага Рөстәм Миңнеханов югары бәя бирде, бу эшне дәвам итәргә кирәклеген әйтте. Казанда Россия җырлары фестивален уздыру фикерен хуплады. Ул Надежда Бабкина тәкъдиме була. Как раз период День русского языка или что-то такое. День России, да, там где-то можно и здесь. Или День России. Очрашуда рус фольклоры өчен бина кирәклеге мәсьәләсендә күтәрделәр. Их многочисленное количество по дереву, по резьбе, по ткачеству, по бисероплетению. Классические здания обязательно. На профсоюзном, помните, обходили горку, говорили, вот там может это быть организовано. Но опять-таки надо приступать, что там. То есть как раз... Она же не нашей собственности. И конкурс не масяна. Рөстәм Миңнеханов шәһәр җитәкчелегенә урын табу буенча күрсәтмә бирде. Центр, туристический маршрут, таких помещений нет. Очень интересно. Максим Горький бюсты куелган скверны төзекләндерү, Бөгелмә театры янында актер Алексей Баталовка һәйкәл ачу, очрашуда яңгыраган фикерләрнең барысы буенча да Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәләр бирде. Если мы даем возможность язык свой учить, значит, свою культуру сохранить, традиции, прежде всего, свои одеяния, свою кухню. Этим мы только становимся сильнее. Никому ничего плохого от этого нет. Наоборот, соревнуешься, показать еще, а у нас еще вот это есть. Пушкин скверын булдыру тәкъдимендә җиткерделәр. Рус милли мәдәни берләшмәсе шагыйрьнең Аракчинадагы һәйкәлен башка урынга күчерү кирәклеген әйтте. Бу эш мәдәният министрлыгы белән берлектә дәвам итәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда рус теленнән халыкара олимпиада җиңүчеләрен дә бүләкләделәр. Ул туган теле рус булмаган укучылар арасында үткәрелде. 200-гә якын катнашучы 3 көн дәвамында телне, аның кагыйдәләрен белүләрен избатларга тиеш иде. Россиянең 14 төбәгеннән, шулай ук Казакъстаннан 8-10 сыйныф укучылар да катнашты. Бу Татарстан, Башкортстан республикалары, Ульян, Киров, Пермь, Ставрополь өлкәләре. Безнең республикадан 68 бала, 3 номинациядә 12 җиңүче билгеләнде. Аларга диплом, медаль һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Шулай ук олимпиада җиңүчеләренә югары уку йортына кергәндә өстәмә баллар да биреләчәк. Рус телен үзенең якын теленне белү, ул бик әйбәт. Русский язык, он является языком дружбы. Рус телен белү мөһим, ул дуслык, бердәмлек теле. Бөтен дөнья диярлек шушы телдә сөйләшә, башка халыклар үзара аңлаша. Рус телене белергә кирәк, чөнки рус теленнән без сөйләшәбез, язышабыз. Һәм киләчәктә ул миңа кирәк булачак. Рус теленең үсешенә, аның матурлыгына, аның әһәңенә, аның яңгыравына һәм аның безнең барыбызны да берләштереп, барыбызны да якынлаштырып, шул телдә сөйләштереп,
bir-birimizni аңлаштыру теле икәнлеген аңлап, аның мөһимлеген тоеп яшибез. Менә безнең төп максат шул. Бүгін күннің екінші ортасында Рустам Минниханов эшлекле сәфәр белән Мәскәүгә китте. Анда ул технодинамика оешмасы генераль директоры Игорь Носенков белән очрашты. Предприятие очкычлар өчен шасси, ягулык системасы, очыш белән идарә итү системасы кебек җайламалар җитештерә. Россиядә алдынгы шундый оешма булып санала. Җитәкчеләр киләчәктә уртак проектлар буенча бергә хезмәттәшлек итү турында да сөйләште. Синоптиклар кабат һава торышы үзгәрүе турында кисәтә. Иртәгә Татарстан буенча яшелле яңгырлар явуы көтелә. Төнле һәм көндез көчле җил чыгуы да ихтимал. Аның тизлеге секундына 20-26 метрга кадәр җитәчәк. Шундый һава торышы кайбер районнарда 8 июнь көнне дә сакланырга мөмкин. Республиканың гадәттән тыш хәлләр министрлыгы районнарга кисәтү юллаган. Су транспорты һәм аэропорт эшчәнлегендә үзгәреш булырга мөмкин. Барлык саклык чараларын оештыру министрлыклар һәм оешма җитәкчеләренә йөкләнә. Гади халыкка көчле җил вакытында агай, шелмә токта астына, йорт диварлары янында ышыкланмаска киңәш итә. Шулай ук электр челтәрләре яныннан һәм төзелеш эшләре барган урыннарны урап үтәргә, балаларны игътибарсыз калдырмаска кирәк. Ул көн килеп җитте, битлекләрне салсак та була. Республиканың оператив штабы җәмәгать урыннарында битлекне кимәскә рөхсәт итте. Бу хакта хөкүмәтнең рәсми карары да чыкты. Татарстанның баш санитар табибы Марина Патяшина коронавирус белән авыручылар кимиди. Битлек режимы бездә 2020 елда кертелгән иде. Аны беренчеләрдән булып Мәскәү, аннары Санкт-Петербург, Хабаровск, Амур өлкәләрендә салдылар. Битлекле 2 елны без ничек уздырдык һәм бу яңалыкны Татарстан халкы ничек кабул итте? Тулырак Гөлнас Сәфетдинова. Рамил Валиев бүген битлексездә йөрергә яраганлыгын бездән генә ишетте. Шунда да салырга ашыкмый. Күп кеше булган җирдә кияргә тырышам ди. Беренчедә минем куркынычсызлыгым ул маскалардан йөрү. Инде кулакларым да өйрәнеп бетте. Алдан беренче вакытларда авыртадыр. Хәзер ныгыдылар бугай. Республикада авыручылар саны кими. Битлек режимын гамәлдән чыгару өчен бу төп сәбәп. Роспотребнадзорда әйтүләренчә, ОРВИ һәм грипп белән авыру сезоны тәмамланган. Соңгы 14 атнада аны йоктыру очраклары бик аз. Пневмония белән дә хәл тынычланган. Шул ук вакытта авыруны ачыклау өчен тест ясау кимемәгән. Количество лиц с положительным результатом составляет... Тест нәтиҗәләре 0,6% очрактагына уңай була. Бу бик түбән күрсәткеч. Булар барысы да эпидемиологик хәлнең тотрыклы булуын күрсәтә. Шуңа да битлекне мәҗбүри киеп йөрүне туктатып туру турында карар кабул ителде. Бөтенләйгә бетерү түгел, туктатып туру. Күпләр урамда кими иде инде, шулай да битлексез йөрмәгәннәр әллә каян күренеп тора. Кемнеңдер ияк астында, кемнеңдер сумкасында, кесәсендә ияләнү җиткән. Битлек режимы 2020 елның мартында кертелгән иде. Аны үтәмәгәнне ачыклау буенча рейдларга чыктылар, штрафлар салынды. Автобуска, метрога, театр белән кибетләргә битлексез кертмәделәр, көтеп торучылардан чират җыела иде. Менә бу кадрларда узган шимбәдә хөкүмәт йортында узган киңәшмә. Министрлар тулы составта битлектән. Республиканың югары суды мәгълүматлары буенча бу елның башына битлек киеп йөрмәгән өчен ачылган эшләр 320 меңгә җитә. Штраф суммасы 220 миллион сумнан арта. Баштарак даруханәләрдән битлек тапмаган вакытларда булды. Саглык чараларын Татарстанның үзендә җитештерә башладылар. Предприятиеләрне үзебезнең оешмалар тәэмин итте. Инде бүген халык яңалыкны шатланып кабул итте. Дөрес әле барыбер салмаячакмын диючеләр дә бар. Үзем туйдым. Әтиәннәр туйдылар инде. Маска киеп җиргә яха салдылар, все нормально. Транспортта кием и менә йөргәндә кием. Курку бетә инде, если шулай дип санасалар. Мин үзем киям белмим. Барыбер киясез инде. Барыбер. Гөрдә безне бүгенге көндә әлеге пандемия дигән зәхмәт артка чигенгән икән, һәм аның инде вируслары кимегән, һәрхәлдә күп очракта туктатылган икән. Мин үзем битлек салып йөрим. Миңа ничек тә ярый, маска белән тагы да әйбәтрәк, сәламәтлеккә яхшырак дип уйлыйм мин. Кеше күп булган җирләрдә, больницаларда, кибетләрдә, аптекларда, транспортта киергә кирәк әле пока. Әле иртәрәк, наверное. Битлексез йөрергә ярый, шулай да өлкәннәр, йөкле ханымнар, йөрәк кан тамырлары, онкология, хроник авырулары булучыларга сакланырга киңәш итәләр. Транспорт һәм җәмәгать урыннарында битлекне киеп йөрү комачау итмәячәк. Гөлнас Сәфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.
Казанда быйыл 9 иҗтимагый урын түзүкләндерелә яки яңасы төзелә. Моның өчен федераль һәм республика бюджетыннан рекордлы сумнарда диярлек 1 миллиард сумга якын акча да бүлеп бирелгән. Башкаланың Киров районындагы балыкчы бакчасында үзәк фонтан торгызылачак. Шәһәр читендәге Зәңгәр күленең яр буйларын ныгытачаклар. Иске Татар бистәсендә Юныс мәйданында эш башланган. Башкала халкын тагын нинди үзгәрешләр көтә? Шәһәр үзәгеннән читтәрәк урнашкан кайсы җәмәгать урыннарына игътибар юнәлтеләчәк? Бу хакта тулырак Инзилә Хусаинова. Быйыл Башкаланың 9 җәмәгать урынын яңартачаклар, шуларның 8-е шәһәр үзәгеннән читтә урнашкан. О чем это говорит? Мы привели все парки и скверы центр города. Казан үзәгендәге ял итү урыннарын инде төзекләндерде. Хәзер читтәрәк урнашканнарын тәртипкә китерү мөмкинлеге бар. Салават күпрә микрорайоны, балыкчы бакчасы кебек паркларны эш күп, җәен өлгерергә кирәк. Шуңа күрә барысын да көн саен контрольдә тотачакбыз. Между собой зелеными зонами. Работы много. Салават күпрә микрорайонындагы беренче парк төзелеше быйыл тәмамланачак. Ул 6 гектар мәйданны били. Узган ел утлар куеп, агачлар, куаклар утыртсалар, быйыл спорт мәйданчыгы булдырырга, фонтан урнаштырырга телиләр. Шулай ук кече Акчарлак күле паркында төзекләндереп бетерергә планлаштыралар. Ул 7-нче шәһәр хастаханәсе территориясендә урнашкан. Биредә осталык дәресләре өчен яңа мәйданчык та булачак. В этом году мы ставим перед собой серьезные задачи. Без быел үз алдыбызга зур максатлар билгеләдек. Яңа ял итү урыннарын гына булдырмыйбыз, искеләре дә төзекләндерелә. Бу Башкалада яшәүчеләргә, читтән килүчеләр өчен дә уңайлы булачак. Чөнки шәһәр үсә, үзгәрә, яңара. Ежегодно дает повод восхищаться удивительным преображением города Казани. Зәңгәр күлдә исә беренче эш итеп шарлавык су агучы яр буйларын ныгытачаклар. Эшләр башланган инде. Татарстанның төзелеш тармагы оешуга 100 ел тулу уңаеннан ачылган скверны ләмнән чистартканнар. Биредә дә тиздән фонтан булачак. Кышын шул ук урында тимраякта йөрү өчен шугалак ясыйлар. Бу Юнысовлар мәйданының Тукай әдәби музее янындагы бер өлеше. Күргәнегезчә, аны төзекләндерә башлаганнар инде тиздән биредә юкәләр утыртырга, утлар куярга һәм иске татар стилендәге кебек урындыклар урнаштырырга планлаштыралар. Үзәктә 19-нчы гасырдагы кебек итеп куе итеп эшләнгән фонтан булачак. Күптән кирәк иде. Балалар белән жал итәргә, ылыларга менә монда безгә җирергә. Менә монда поликлиника, авырулар килеп утыралар. Казанны реконструировать иткәч бик әйбәт инде ул, чөнки төрле балалар белән чыгарга җирләр күп шашак. Әтиәниләргә җайлы, балаларын кайдырып барырга. 1936 елда әлеге ял итү урынының үзәгенә балыкчы скульптурасы белән фонтан урнаштыралар. Шуннан бирле ул балыкчы бакчасы дип йөртелә башлый. Ләкин дистә еллар дәвамында ул үзенең тарихи структурасын югалтан. Шуңа күрә бу елны әлеге фонтанны яңадан торгызырга телиләр. Шулай ук балалар өчен мәйданчыклар, спорт белән шөгыльләнү өчен урыннар да барлыкка киләчәк. Балаларымның балалары белән шушы бакчага киләбез. Бу ремонтны бик күптәннән көттек инде. Алла бирсә, бик матур булачак. Шулай ук быел Нукса елгасының уң як ярында яңа парк төзеләчәк. Сул ягы белән тоташтыру өчен күпер дә ясаячаклар. Азина микрорайонындагы ветераннар аллеясы һәм Академик Парин урамындагы скверда үзгәрәчәк. Инзилә Хусаинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Балаларны мәктәптә эшмәкәрлеккә өйрәтәчәкләр. Ни өчен ата-аналары бу яңалыкны сөенеп түгел, киенеп кабул итәсен? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүгінгі заманда милли театрларның әһәмияте ниде? Театр мирасын ничек сакларга? Төбәк театрлары ни рәвешле акча эшли ала? Бүген Казанда Нәүрүз халыкара театраль белем бирү форумы башланды. Әлеге сорауларга Казанга җыелган 300 театр белгече җавап эзләячәк. Алар безгә Ханты-Манси, Дагестан, Карелия, Мариэл, Твердән һәм башка шәһәр төбәкләрдән дә җыела. Быелгы форум онлайн һәм офлайн форматта бара. Монда дистәләгән театрны борчыган нинди мөһим мәсьәләләр буенча фикер алышачаклар. Программасы белән Чулпан Касыймова танышып кайтты. Марсель Рахматуллин Оренбург татар драма театры артисты. Лекциялар алдыннан тавышын көйлей. Форумга 5-нче тапкыр килә. Башка елларына актерлык сталга курсларына язылса, бу юлы режиссерлык серләренә төшенергә була. Кем белер, бәлкем укырга кергә туры килер. Шуңа күрә ниндидер әзерлек булсын, ниндидер база булсын. Быел форумда 6 юнәлеш буенча белем туплаячаклар. Төп темасы вакыт. Һәр вакытның үз театры, һәр театрның үз вакыты ди оештыручылар. Заман тенденциялары буенча, шулай ук актерлык сталыгы буенча дагы сәхнә теле, ничек кенә сәхнә телен өйрәнмәсен, бар-бар аны ниндидер яңалыклары бар, булып чыга, җайланмалары, ниндидер инструментлар, шулай ук инде менеджмент буенча дагы, шулай ук пластиклар, бөтенесе алар актуаль.
Быйыл икенче тапкыр театр технологларында укытачаклар. Чөнки төбәк театрларына тавыш куючы, спектакльләрнең сәнгать бизәлеше өчен җавап бирүчеләр, конструкторлар, хуҗалык эшләре буенча белгечләр җитми диләр. Аларны Мәскәүдә генә укыталар. Шуңа күпчелеге башкалада кала. Юк, җитәрлек түгел. Шул ук завпостлар, шул ук звукорежиссерлар, ут куючылар, администрациялар, хәзер битенле пиарлар. Шул уңайдан 2 ел элек Камал театры Мәскәүнең Мөхәт мәктәп студиясе белән яңа проект уйлап табалар. Мондый белгечләрне онлайн укыта башлыйлар. 11 июнь көнне форум барышында алар диплом эше яклыячак. Важно, что уже во всех театрах. Безнең программада катнашучылар инде илнең төрле театрларында эшли. Сифат югары, безнең тәҗрибә уңышлы булды. Шуңа 2024 елда узачак форумда да чираттагы дипломнарны якларлар дип уйлыйбыз. Надеюсь, что в 2024 году форум состоится. Форум барышында Галиаскар Камал театры сәхнәсендә Мәхмүд Галәүнең «Булганчык еллар һәм мөхаҗирләр» романы буенча язылган спектакль күрсәтеләчәк. Театрның баш режиссеры әйтүенчә, ул кунакларга яңалык күрсәтергә тели. Ә инде спектакльнең премьерасы көзгә билгеләнгән. Форумның төп кунаклары Мәскәүнең Евгений Вахтангов исемендәге театр артистлары. Алар Казанда гастрольдә. Кунакларга 2 классик спектакль күрсәтәчәкләр. Беренчесе Лев Толстойның «Война и мир» әсәре, икенчесе Александр Пушкинның «Евгения Онегина». Форум 12 июньгә кадәр дәвам итә. Соңыннан катнашучыларга белемен күтәрү буенча сертификат тапшырылачак. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгін Қозанда Апуш балалар Тотар театры студиясының бірінші спектаклін күрсәттілер. Әлеге студия Қозан мэриясы проекты боларақ бұл елның февралында эшли башлаған еді. Қысқа ғана вақыт ішінде Апушылар өз тамашашыларын премьерға жиді. Мәктәп оқушыларын өзіне топлаган студияға йөрүчеләрнең күпчелеге башкала балалары. Театр студиясының төп мақсаты яшь буында Тотар теленә кызыксыну уяту. Анда йөри башлаганчы Тотар телен бөтенләй белмәгән балалар бүген татарча спектакль уйнап тамашачыны шаккаттырды. Премьерадан Илгиз Шәкүров. Спектакль башланырга санаулы минутлар калып бара. Берәүләр грим ясый, икенчеләр сүзләрен кабатлый, сәхнә артында шау-шу. Бу яшь актерлар 3 ай дәвамында театр дөньясына беренче адымнарын ясады. Бүген тамашачы алдында беренче имтихан. Үзем театрда эшләгән кеше буларак, әле профессиональ актерлар белән 1 ай ичендә спектакль чыгару бик авыр. Мин инде бер тапкыр карадым спектакльне. Чыннан да егет икән Алия. Башкарып чыкканнар, балалар да. Казан мэриясе тарафыннан гамәлгә куелган Апуш балалар Татар театр студиясе үз эшен февральдә башлап җибәрде. Иң элек кастинг уздырдылар. 100 бала арасыннан 30-ы сайлап алынды. Казаннан, шулай ук Арча, Лаеш, Балташ районнарыннан студия Сәйдәш мәдәният үзәгендә эшли. Балалар атнага берничә тапкыр җыела. Биредә инде нәкъ менә театр училищесында артистларны әзерләгән кебек без аларга актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте һәм бию, вокал дәресләре бирәбез. Юкла, кайгың юк чагында, юклап китә бергә йолдызлары. Әкиятләр инде сәндә ягый. Репертуарларындагы тәүге спектакль итеп Рауль Бухараев язган Апушның тылсымлы төшләре сайланган. Барса да чын театрлардагы кебек. Спектакльнең режиссеры, композиторы, ут куючы рәссамы бар. Эштәлегенә килгәндә әсәр кечкенә Апушның төшләренә нигезләнгән. Анда Тукай геройларының барсы да диярлек бар. Төп роль Апушны Әмир Исрафилов уйный. Минем киләчәктә актер буласым килә, шуңа күрә мин бу Апуш студиясенә йөрим. Апуш студиясе балаларга театр сәнгатенә генә юл ачып калмый. Төп максат татар теленә кызыксыну уяту. Суанасын уйнаучы Зарина Шакирҗанова монда йөри башлаганча татар телен бөтенләй белмәгән. Так как я не знаю татарский язык, изначально меня хотели поставить на роль без слов. Но все получилось, что мне все-таки дали роль, и из-за этого мне пришлось учить. Премьераны әти-әниләр, Казан мәктәпләре укучылары, шәһәр җитәкчелеге карарга килгән. Тамашачылар арасында Марат Әхмәтов та бар иде. Милләттәшләребезне без нинди дә булса телебезгә кагылышлы шөгыльгә кызыксыну уятырганда тартырга тиешбез аларны. Чөнки башкача телне аралашмасаң, сөйләшмәсәң, җырламасаң, ул яисә сәхнәдә, менә бүгенге без куячак спектакльдә кебек аралашмасаң, ул телне ничек сакларга инде. Шуңа күрә бу балалар театрына мин бик зур өметләр баглыйм. Мондый студияны киләчәктә Казанның башка мәдәни үзәкләре каршында да ачарга җыеналар. Илгиз Шәкүров, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы.
Язгы кырышларына беренчеләрдән чыгалар һәм чәчүне дә районда беренче булып тамамлыйлар. Минзәлә районы Заиковский хуҗалыгында узган юлларда алдынгыларны хөрмәтләделәр. Әтрәкледә авыл көнен үткәрделәр. Җирлекнең үзенчәлеге ул районда сакланып калган бердән-бер күмәк хуҗалык. Әтрәкледә эшчеләргә җитәкчелек йорт салуда да ярдәм итә. Кулга кул тотынып эшләүче һәм матур итеп ял итүчеләр янында хәбәрчебез Филүзә Хәмидуллина булып кайтты. Кыр батырлары һәм авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре мәйдан буйлап әйләнә. Әтрәкледә авыл көне. Алар язгы кыр эшләрен 15 көндә республикада иң беренчеләрдән булып тәмамладылар. 100дән артык хезмәткәргә бүләк тапшыралар. Илфак Шихабиевның бу инде 25-нче чәчү сезоны. Хуҗалыкның 4000 гектар җире бар. Шуның 1500-ен ул бер үзе чәчә. Быел вакытында яңгыры да яуды, кояшы да чыкты ди алдынгы механизатор. Быел яз бик матур килде. Погода да сүйіндірді инде. Менә яңгырлары белән башта. Хәзер менә кояшлы көннәр китте менә, Аллага шөкер. Язгы кыр эшләрендә генә түгел, хуҗалык республикада сүт саву буенча да алдыңга 1200 баш мөгезле эре терлекләре бар. Бер сыердан тәүлегенә 35 литр сүт савалар. Лилия Иделбаева иң алдыңгы сыер савучы булып танылды. Җитәкчебез бик әйбәт. Ай сайын зарплата биреп бара. Булыша нәрсә сорасаң да биреп тора. Исалырга да булыштым, менә ипотека белән. Безнең горурлыгыбыз менә шу җирлектә сакланып калган Заиковский хуҗалыгы. Ул инде 30 лет Победа колхозы иде. Колхозны Радик Шарипович безнең җитәкчебез таркатмады, саклап калды. Шул еллардан берле калган тракторлар, белоруслар, комбайннар һәммәсе дә исән. Әтрәкленең тагын бер күркәм күренеше җитәкчелек авылда эшкә калучыларга йорт салуда ярдәм итә. Бүген биредә 150 кеше хезмәт куя. Кадрлар белән проблемалар юк диләр. 15 ел эчендә 68 үй ремонтланды. Бу үйләр инде төрле хөкүмәт программалары буенча хуҗалыкның үзенең 30дан артык йорты бар, килеп эшләүчеләр бар, вакыт хезмәт белән эшләүчеләр бар. Үзебезнең авыл халкы да бар, яшьләр дә бар. Үз кешеләре белән җил тегермәне кыю балалар өчен мәйданчыклар да булдырганнар. Бәйрәмнәр хәзер шушында уза. Йомырка белән йөгерү, капчык сугышы, балалар көрәше, баганага менү берәү дә бүләксез калмый. Әтрәкле бәйрәмен күрергә хәтта күрше район һәм шәһәрләрдән дә килгәннәр. Бәйрәм шундый күңелле, Мөслимнән киләбез. Ел саен киләм, менә шулай ел саен барлык уеннарга да катнашам. Капчык сугышында беренче тапкыр катнашмыйм. Бәйрәм бик күңелле. Шунда уеннар, тәмле әйберләр бар, концертлар бик матур. Кызлар баласы, браво! Менә шулай кулга кул тотынышып эшли әтрәклеләр. Эшләгәннең генә ашы да, ялы да матур була дип яшиялар. Минзәлә районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Исәнмин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Ош бүлмәсе гарнитуры яисә шкаф купы сезнең индивидуаль размерлар буенча. Данил Мастер һәр теләгегезне исәпкә алачак. Бары тик июнь ахырына кадәр үлчәү, китерү, кирәкле этажга менгереп бирү һәм җыю бушлай. Телефоны 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш бөгелмә, Баулы Азнакайда көн буе яңгыр явачак. 17 градус җылы. Төньяк циклонның атмосфера фронты тәэсирендә республикабызда көннәр сүрелә. Урыны белән явым-төшемнәр көтелә, кайбер районнарда яшен дә булырга мөмкин. Температура берничә градуска төшә, аеруча төнге сәгатьләрдә. Төньяк чыгыш Түбән Кама, Яршалу, Алабугада көндез нибары 16 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә булытлы, яңгырлы һәм җилле булачак. Бу көннәрдә республикабызда атмосфера басымы тотрыксыз, ул метео бәйле кешеләргә тәэсир итәргә мөмкин, сәламәтлегегезгә мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн буе яңгыр явачак, көндезге сәгатьләрдә көчле җил көтелә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән яңгырлы, көндез аяз булачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта шулай ук көн сүрелә, иртәдән кичкә кадәр явым-төшемнәр көтелә. Кояшның чыгачагына ышансаң, булытлы көннәрдән дә яктылык табарга була ди акыл ияләре. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
Біз ең яхшы табибларны шетелдерден эзләргә күнеккән. Әмма лаеклы дәвалануны Россиядә дә алырга мөмкин. Доктор Ост медицина үзәгенә умыртка баганасы һәм буыннарның иң авыр очраклары белән мөрәҗәгать итәләр. 70 меңнән артык пациентны без операция ясаудан һәм протез куюдан коткарып калдык. Тулы тормышка авыртуларсыз әйләнеп кайтуның ысулы бик гади. Доктор Ост медицина үзәгенә рәхим итегез. Казанда көн буе яңгыр явачак. Температура 17 градус. Төньяк көнбатыштан көчле җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит кыры тыныч түгел. Бүгенгә менә шулар. Сау булыгыз.